Болайга карап җылмаеп. Әйдә. Якка карап җылмаеп. Матур инде. Матур, матур. Гүзәл. Әйдә төшерик сезне. Төшерик. Мине төшердеңме? Мин Төшердем, төшердем. Чәчәктән алып кил. Исәннәрмесез. Монда карап җылмаеп. Хөрмәтле укытучылар, ерак кырларны якын итеп кайткан кадерле кунаклар, мөхтәрәм авылдашлар, райондашлар. Бүген бездә зур бәйрәм. Без кадерле мәктәбебезгә авылдашыбыз, укытучы, фронтовик шагыйрь Әсәр Габиди, Габидуллин Әсәр Сәмигулла исеме бирелү тантанасына җыелдык. Ә хәзер сүзне бүген иртәгә мәктәп белән саубуллашыр сәгатьтә җиткән өлкән сыйныф укучыларына бирик. Мәктәбебез бүгенге көнгә кадәр бик катлаулы һәм авыр юл үтте. Урманнарына, көмеш сасылы инешләренә кызыгып, Чукмарлы авылына нигез салганнар. Күчеп утырып утырышлар арасында укый яза белүчеләр саны икешәр кенә булган. Авылда хәтта мәчет тә, мулла да булмаган, ә балалар бөтенләй укытылмаган. Бары тик 1905 елларда Сафиулла дигән бер мулла үз өендә балалар укытуга керешкән. Ул мулла ир балаларны укыткан, ә кыз балалар бөтенләй укытылмаган. Белем бирү дин сабагы өйрәткән, балалар гарәп графикасы нигезендә укырга һәм язарга өйрәнгәннәр. 1915 елда гади ил зурлыгында халык көче белән мәдрәсә салына. Мәдрәсәдә Хәмәтзия мулла ир балаларына дин сабагы укыткан, ә кыз балалар мулла өендә абыстайда укыганнар. Октябрь революциясеннән соң Чукмарлы авылында балаларны укыту өлкәсендә тагын борылыш була. 1930 елда икенче мәхәллә мәчетендә 4 еллык мәктәп ачыла. Беренче укытучы булып Илексаз авылыннан Авзалов Сабир килә. Белем бирү латин алфавиты нигезендә алып барыла. Шул ук вакытта Чукмарлы авылы малае Вәлиуллин Хөсни Мөхәммәд тә укыта башлый. Шул елларда укыган кайбер кешеләр дәүләтнең җаваплы эшләренә күтәреләләр. Мәсәлән, Кухмашев Шәйхеләгъзам Әфганстанда инженер-техник булып эшли. Хәсәншин Нуриәхмәт Казанда фәнни эшләр авиация институтында доцент. Мөхтәров Габдулла Идиятулла улы хәрби белгеч булып майор дәрәҗәсенә күтәрелә. Асанова Роза, Асанова 26 сентябрьдә ул туган нигез йортына мемориаль такта куелды. Бу тантанада Татарстанның башка язучылары белән Фаяз Гыйләҗев Мирсәет улы үзе дә катнашты. Мирсәет Гыйләҗев 1930 елга кадәр эшли. Бу чорда укыту тәрбия эшләре мәдрәсә, мәчет һәм кеше өйләрендә алып барыла. 1925 елда Мирсәет Гыйләҗев җитәкчелегендә мәктәп бинасы төзелә. Мәктәп төзүдә шулай ук авыл халкы нык ярдәм итә. Авыл халкын тәрбияләү эше дә мәктәптә алып барыла. Гыйләҗев Мирсәетнең халыкны наданлыктан арындыруда һәм балаларын тәрбияләүдә беренче тапкыр пионер отряды төзелә. 1958 елның мартында пионер оешмасы төзелүенең 30 еллыгы хөрмәтенә мәктәптә зур тантана булды. Бу олы тантанага иң хөрмәтле кеше итеп Мирсәет ага Гыйләҗев чакырылды. Пионерлар аны оешманың почетлы пионеры итеп пионерлар кабул иттеләр һәм муенына пионер галстугы бәйләделәр. Без үзебез дә ул вакытта укучы буларак сугыштан сугышка китеп ул һәлак була. 1939 елда уку, укыту һәм язу рус алфавитына күчерелә. 1945 елга кадәр директор булып Алан авыл кешесе Александров Роман Васильевич эшли. 1945-46 елларда Октябрь Заһир мәктәп салына. Ул кызыл калай түбәле агач мәктәп, монда укучыларның бик күпләре шул мәктәптә белем алды. Шушы чорда Барлык авылдашларыбыз, мин нәрсә әйтәсем килә инде. Сүзне озынга тотмыйча, безнең мәктәбебезгә шушындый исем бирелү безнең өчен зур мәртәбә. Без аның өчен сөенәбез. Чыннан да Әсәр исемен йөртү безгә горурлык сыман тоела. Аның инде без күп каләмдәшләре белән очрашканбыз бар инде, аларны күреп беләбез. Безнең өчен зур әйбер. Без аның ышанычын акларбыз. Әсәр абыйның безнең мәктәптә кечкенә генә музей да оешты. Һәм тагын бер әйбер бар безнең 2000 елдан 99 елдан башлап бездә кечкенә генә бүләк бар иде, Габиди премиясе, Әсәр Габиди премиясе. Бу мәктәп завучы инициативасы белән башланды бу эш. Без инде укуда җәмәгать эшләрендә актив катнашкан һәм җиңеп чыккан бер укучыга ел азагында Әсәр Габиди премиясе бирәбез. Менә шуны әйтәсем килә. Бу безнең өчен бик зур шатлык. Авылның бүгенгесе һәм киләчәге булып торалар. Мәктәбебезне тәмамлаган авылдашларыбыз арасында укуларын югары уку йортларында дәвам итүчеләре дә йөзләп санарлык. Югары белем алган егет һәм кызларыбыз төрле төбәкләрдә үзләренең хезмәтләрен куялар. Ә аларга тирән белем биргән укытучыларыбыз Курмашев Җәскә, Вахитов Буланов Мәрьям, Гарифуллина Сәйдә, Исмәгыйлова Осман, Шәмсетдинова Гөлсинә, Гәрәев Роберт, Галия, Зәйнуллина Әлфия, Хәйруллина Нәзирә, Уразаева Сөмәя, Туктарова Зөлфия, Сабирҗан, Гарипов Нәзир, Рзалия, Сидриков Яхъя, Мохтарова Әлфия, Гарифуллина Роза, Тихонова Флюралар. Аларның эшли, аларның эшләрен хәзерге көндә яңа буын дәвам итә. Ә хәзер хәзер сәхнәбезгә үзләре шул мәктәптә укыган һәм хәзерге вакытта балалар укыта торган Туктаров Альбертны биргә чакырабыз. Ленин вакыйгасы, икенче дәрәҗәдә Ватан сугышы ордены кавалеры, Батырлык өчен медале белән бүләкләнгән, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исемнәренә лаек булган Габидуллин Әсгать Сәмигулла улы да шушы мәктәптә укыган һәм укыткан. Гомер Гомерне агым су диләр, ага да ага икән. Шомырт кара чәчләргә дә ак канны яга икән. Гомерне агым су диләр, ага да ага икән. Ахакта янган йөзгә дә сарылып сара икән. Гомерне агым су диләр, ага да ага икән. Җир ана да куенына баласын ала икән. Гомерне агым су диләр, ага да ага икән. Җир алса да үз баласын җырлары кала икән. Гомерне агым су диләр, ага да ага икән. Шул калган җырларны сагынып, җырларга кала икән, дип язды Әскәр ага. Әйе, Әскәр аганың йөрәге тиздән туктаса да, иҗат дөньясында ул кабызган ут сүнмәде. Бүген бирегә аның каләмдәш дуслары, якыннары, кардәшләре дә җыелды. Хәзер сүзне район хакимияте башлыгының урынбасары Тәлгать Хәниф улы Исмәгыйлевкә бирәбез. Әсәр аганың бүгенге олы бәйрәменә чакырырга хәзерлектә дә үзенең башка шундый фикер килде. Шагыйрьнең, язучының, сәнгать кешенең җирдә кала торган эзе аяк киеменең үлчәменә карамый шул. Миңа калса, Тукайның дөнья әдәбиятына калдырган эзенә, эзе белән чагыштырганда, Әсәр аганың район халкы өчен, гомумән район җирлеге өчен калдырган эзен бер дә кечкенә эз дип әйтмәс идем. Шактый олпат, шактый зур, шактый күләмле, үлчәүле эз калдырды Әсәр ага районыбыз өчен. Нәрсә әйтәсем килә? Менә бүгенге тантанага багышланган чара Ул вакытларда аның тыны бетсә дә, бик авыр булса, өченче этажга кадәр менә торган иде. Менә иде, ул бит бик туры сүзле, бик дөньяның кыегын, турысын турысы белән әйтеп, ошатса да, ошатмаса да әйтеп сөйли торган иде. Әсәр абый кычкырып сөйләү шунда инде, кеше ишетмәсен дигән, ишетсеннәр, минем куркырга юк ди торган иде. Шуңа күрә кичә генә бер шигырь китабын алып утырдым да, шунда гел Әсәр абыйның үзе турында, үзенә менә гел бу шушы шигырьне укысаң, үзе күз алдына килеп баскан сыман була, шушы шигырен алып килдем, рөхсәт итсәгез укып китим әле. Үзем кырыс, сүзем кырыс, кырыс чорда үстем, ил язмышын иңгә салып, утын-суын кичтем. Үзем кырыс, сүзем кырыс, һич ярашу белмим. Нинди урында булсам да, тик гаделлек эзлим. Үзем кырыс, сүзем кырыс, төчеләнү нигә? Булса минем языкларым, әйт син карап йөзгә. Үзем кырыс, сүзем кырыс, әгәр дусым булсаң, гайбәт, яла һәм мәкерне үткәрмәсен тупсан. Нинди матур шигырь! Әсәр абыйның эчке дөньясын, Әсәр абыйның бөтен барлыгын ачып бирә торган шигырь дип исәплим. Аннан соң бу вакыйга шунысы белән дә истәлекле, Бөек Җиңүнең 58 еллыгын билгеләп үтәргә җыенабыз. Бөтенебезгә билгеле булганча, Әсәр абый унынчы класстан, 17 яше тулыр-тулмас, фронтка киткән. Бик күп орден-медальләр белән бүләкләнгән һәм үзенең шигырьләренең берсендә әйткән, Күкрәгемдәге орден-медальләрне миңа бушка гына такмадылар дигән бер шигыре бар. Менә сүзе, сүзе хәзер хәтеремдә юк инде. Мин бүген горурланып та, эчке бер сөенү белән дә Әсәр абыйның исемен, Әсәр абыйның исеме белән шул мәктәпкә бирелү белән сезне бөтенегезне тәбрик итәм. Һәм мәктәп директорына, республиканың кабинеты, министрлар кабинетының боерыгын тапшырам. Бу боерыкта болай диелгән. Без инде мәгариф бүлеге, аннан соң Чукмарлы җирле үзидарә советы, Чукмарлы урта мәктәбе коллективларының юлламаларын хакимияттә караганнан соң, Министрлар Кабинетына Әсәр ага Габидинең исемен мәктәпкә бирү турында шулай ук юллама белән чыккан идек. Министрлар Кабинеты безнең юлламаны кире какмады, аның боерыгы чыкты һәм шушы боерыкта менә нәрсә диелгән. Принять предложение администрации Сармановского района, районного отдела образования и коллектива Чукмарлинской общеобразовательной школы о присвоении школе имени заслуженного работника культуры Республики Татарстан, члена Союза писателей СССР, участника Великой Отечественной войны, поэта-фронтовика Асара Габиди, и впредь именовать ее Чукмарлинской средней общеобразовательной школы имени Асгара Габиди. Әсәр аганың исеме шушылай итеп мәңгеләштерелә. Мәктәптә укучыларга мин тырыш уку, киләчәктә менә шулай Әсәр абыйны үзенә лаек, аның шигырьләрендә гәүдәләндергән кешеләргә лаек булып яшәргә насыйп кылсын. Мәктәп бусагасын атлап керүче укучылар кимемәсен, елдан-ел югалтсын иде. Зур вакыйга белән сезне сәламәтлек телим, уңышлар, исән-сау яшәргә язсын. Туган илгә, табигатькә, хезмәткә, батырлыкка, матурлыкка мәхәббәт белән сугарылган шигырьләр дә яза. Ә хәзер Әзһәр Галиевнең тормышы белән тирән кызыксынып, аның шигырьләрен үз иткән яшь дусларыбызны чакырабыз. Вакытыңны әрәм итеп, аланнан эзләмә дә, тәмле Менә сез бәләкәй чагында сезнең шигырьләрне мин сәтә идем, бүген минем шигырьләрне сез карыйсыз инде, сез бирәсез инде газета журналларга дип. Чыннан да, менә мин хәтерлим, Сарманда газета эшләгән чак, укуны классын бетергәч, ул килеп сәгатьләр буе укучыларның шигырьләрен карап, аларны газета өчен тәкъдим итеп утыра иде. Вакытын шәйләмичә. Әсәр абый абый җитә бит инде. Әйдә, столга барып килик, әйдә, ашап килик дисәң дә, ул, юк, боларны карап бетермичә кайтып китмим мин, аннан соң калалар алар дип, бик матур шигырьләр чыга иде аннан кайтып киткәч. Әсәр абыйның бүген менә зур тантанасы дияргә була, аның исеме Чукмарлы мәктәбенә. Әле менә юлда килгәндә Чаллы язучылар берлеге председателе Вахит Имамов юл буе сөйләнеп килде. Менә ди, чукмарлылар бит ди, эшли беләләр ди. Ничә ел торып ди, шундый зур эшкә тотынган җитәкчеләрне белмим, дип килде. Менә юл буе шуны сөйләнде. И чыннан да бу сүзләрдә зур хаклык бар. Әле менә районда да, башка мәктәпләрдә, Татарстанда да бу эшне эшләү бик авыр. Шуның өчен аның туганнарына беренче чиратта, район хакимиятенә, шәһәр, аннан соң мәктәп җитәкчеләренә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Бу мәктәпне бетергән, бетермәдем инде, бу мәктәптә укыган кеше буларак, укучы буларак, аннан җитәкчеләргә, аның туганнарына шушы зур тантанага катнашу өчен чакырганга рәхмәтемне җиткерәсем килә. Ә балаларга инде бу Әсәр абыйның шигырьләре әле алга таба да юл күрсәтер иҗат юлына. Аны онытмаслар дип уйлыйм, аңа тугры калырлар дип аның иҗатына. Рәхмәт барыгызга да. Матур җырлар бирик алмашка. Чаларса да чәчем, җырлап яшим, Яшьлек чаялыгым үтмәгән. Таудан агып төшкән ташкыннардай, Язмалары әле бетмәгән. Егет чактагыдай өермәле, Ашкынулы һаман уйларым. Элеккедәй әле туктый белми, Ярсый, җылый күңел кылларым. Җыр безгә дус, иптәш һәм юлдаш ул, Онытмыйк без шуны, дусларым. Югарыдагы шигъри юллардан Әсәр аганың җырга-моңга булган мәхәббәте ачык чагыла. Аның шигырьләренә күренекле композиторларыбыз көйләр яздылар. Эшенә бөтен тәнен-җанын биреп эшли. Ул күренекле шагыйрьләребез Клара Булатова, Ямаш Шәкүрнең беренче остазы, фатиха бирүчесе. Ә хәзер сүзне шагыйрә Клара Булатовага бирәбез. Яңгыр ява. Дөрес, Чукмарлыга мин бик еш килеп йөри алмыйм. Иң беренче мәртәбә мин бу авылга 1946 нчы елның август аенда килеп чыккан идем. Ул чагында әле Әзһәр абый Габидне мин белми идем, ул да мине белми иде. Шуннан соң бер ике-өч ел узгач, Ләке җидееллык мәктәбендә фронттан кайткан яшь шагыйрь Әзһәр Габиди әдәбият дәресләре алып бара башлады. Алтынчы сыйныфта мин аңа дәрес алдым. Ул минем каләмдәшем дә, хәлфәм дә. Шуннан соң инде озак еллар узганның соңында бик олы бер бәйрәмгә мине Чукмар яңгыр явып, Чукмарлы урманнан сөенеп-сөенеп гөмбә җыеп алып кайттым, бер чиләк гөмбә. Бик мактанып кайтып кергән идем, Әлмәттә ваннаны гөмбә белән тутырганнар иде. Бушатыгыз мин әйтәм, мин Сарман җирендә җыйган гөмбәне яратырга башлыйм. Шуннан соң бервакытны үзебезнең кызыбыз дип үстереп, Кичүшаттан Рза Фәхретдинов нәселеннән булган бер кыз баланы Сарман егетенә кияүгә бирдек. Туйда ачыкланды, кияү минем туганым булып чыкты, ә теге кыз минем асрауга алган кызым гына булып чыкты. Ялгышмасам, кодалар бар безнең Чукмарлыда. Ялгышмасам, металл тешләрен ялтыратып, минем кода утыра бугай анда каршыда. Ялгышыптыр. Сәфәргә чыккан саен язучылар миңа әйтәләр, син салам туфанга әйләнеп беттең инде, Клара, диләр. Кая барсаң, шунда синең туганнарың, кая барсаң, шунда синең кодаларың, диләр. Ә бу чынлап та шулай, туганнар. Әзһәр абый Габиди кан туганы булмаса да, гомер буе минем әтиемнең җан туганы булды. Алар бергә укыттылар, бергә иҗат иттеләр. Әти карт та шигырьләр яза иде. Әзһәр абый кич белән кич утырырга килә, алар берсенең шигырьләрен берсе тыңлыйлар, тәнкыйтьлиләр, әмма безнең гаиләдә исем белән эндәшү юк иде. Ни өчендер мин әтиемнең Әзһәр абыйга беркайчан да дип дәшкәнен хәтерләмим, Габиди ди иде ул аңа. Һәм Әзһәр абый да Гариф абый дими иде әтине. Булат агай, Булат агай. Сарманга күчеп тора башлагач, безнең гаилә бик кечкенә бер өйдә яшәде анда. Ләкин мәктәп салдырды әти, үзенә йорт салмады. Әзһәр абыйның бер әтидән өстен ягы бар иде, ул үзенә дә йорт салды. Һәм ул аны үз кулы белән салдырды әле. Үз кулы белән йорт салды. Язучы буларак та, укытучы буларак та Әзһәр абый минем өчен искиткеч якын булып калды, һәм ул минем күңелемдә әти кеше буларак та бик олы кеше булып яшәде. Менә мин сезнең каршыда беркетмәләр язылгандыр өстәлләрдә, язылган сценарийлар укылгандыр, ә мин менә шигырь язып утырам. Минем беркайчан да каләм башы чәйнәп осталыктан шигырь язып утырырга вакытым булганы юк. Мин гел юлда язам. Юлда язган шигырьләрдән торган җыентыгымны узган килүдә Чукмарлы мәктәбенә язып калдырган идем. Ә бу килүдә сезнең каршыда яңа шигырь туып килә. Нәрсә эшләтәсең инде, туганнар? Сарман юлларында яңгыр яуган. Аңа карап юлың туктармы? Кайчан кайтсаң да мин, минем Сарман, Сарман гына түгел, Чукмарлы. Чукмарлыны җанга тарта торган күпме серләр җанга азмыни, шушы җирдә туган, үскән, калган каләмдәшем Хәлфәм Габиди. Чынлап та ул шушында туган, шушында үскән, ул шушында калган. Һәр җырымны сезнең өчен язам, дип язган иде Әзһәр абый. Һәр җырын ул безнең өчен язды. Аның исемен мәңгеләштерү, чынлап та шигырьләрдә әйтелгәнчә, шагыйрьләрнең туган көне була, үлгән көне булмый бит аның. Шагыйрь яши, тик бер генә кеше укыса да аның китабын. Ә Әзһәр Габидинең китабын бер генә кеше укымый. Дистәләгән, йөзәрләгән шәкертләре укый, якташлары укый, халык укый. Чынлап та бу шагыйрь, чын мәгънәсендә якты йолдыз, якты маяк булып яшәде. Ул үз сүзен сүз итте. Ул беркемнән дә курыкмады. Аны дуамал дип тә атыйлар иде. Мин аның дәресләр вакытында үзенең шигырьләреннән язган өзекләргә астына әле дип куя да, авторын әйтегез әле дип сорый укучылардан. Мин аның Әзһәр Габиди шигырьләре икәнен беләм, чөнки аны кичтән генә әтиемә укып утырдым, мин аны ятлап калдым. Ләкин мин юри әйткән булам, Әюп Гәрәйдер инде. Әюп Гәрәй дигән исемне безнең балалар чакта беркем дә ишетеп тә белми. Әзһәр абый белә. Нур Баяндыр инде, Әюп Гәрәйдер инде дип утырабыз. Әзһәр абый шигъриятне, әдәбиятны шулкадәр ярата иде ки, аның борынында да ул әйбер саклана. Тикмәгәмени аның менә бүген әзмәвердәй малае Маннур, Маннур исемен йөртә. Фронтовик шагыйрь Шәйхи Маннурга да алып куштылар аны. Малае Мансур, Мансур исемен йөртә. Фронтовик шагыйрь Зия Мансурдан алып куштылар аны. Ә руслар, кстати, диләр сүз уңаенда. Маннур белән Мансурны бүген аркаларыннан сөясем килде, бүген ишетмәдем. Ә бит аларны кайчандыр, моннан ярты гасыр элек кенә мин түшеннән кысып күтәреп йөргән идем. Алар бит Ләкедә туган, үскән кебек баскан малайлар. Әтиләренең гимнастеркасыннан, фронтовик шагыйрь Әзһәр Габидинең гимнастеркасыннан сүтеп, пәлтә тегеп кигерткән идем мин аларга. Әнә бу. Шагыйрә Клара Булатова буларак, каләмдәшем Әсгать абыйның уллары буларак, шал чәчле башым дияргә карага куяп килеп ялгышканмын. Шал чәчле башымны иеп рәхмәт әйтәсем килә. Әтиләренең исемен мәңгеләштерү дә, әтиләренең исемен менә исем күңелләргә тагы да яктыртып салуда аларның өлеше җәмәгать бик зур. Әзһәр абый, әти кеше буларак та олы бәхеткә ия ул. Менә шушындый егетләрне үстерү, шушындый балаларны калдыру адәм баласы өчен бәхеткә ия. Һәм әлбәттә, бу өлешнең иң зурын үзенең җилкәләрендә, иңнәрендә күтәреп килгән күгәрчен хәтле генә әниләре. Аның артында да чын мәгънәсендә шушындый улларны үстергән татар шагыйре Әсгать абыйның исемен мәңгеләштереп, мәктәпкә аның исемен биреп, Сарман хакимияте бик олы эш эшләде. Бүген чынлап та бик олы тарихи вакыйга. Һәм мондый нәрсә, туганнар, кем өчендер үрнәк, кем өчендер гыйбрәт. Бу әйберне сез бүген менә телевидениедә төшереп алдыгыз, газета-журналларда да яктыртыла торган вакыйга бу. Мәктәп өчен генә түгел, халык өчен, бөтен җөмһүриятебез өчен, халкыбыз өчен олы бәйрәм бу. Чакыруыгыз өчен, туганнар, рәхмәт. Минем яңадан туасым килде. Минем яңадан Әсгать абыйда кебек хәтерләрдән дәрес аласым килде. Яңадан шагыйрь буласым килде һәм язасым килде. Ә хәзер инде сезнең рөхсәт белән, инде бер бәйләнештә бер җирдә килгәнбез икән, Әлмәт язучылар берлегеннән килгән тагын ике язучы бар сезнең арада. Прозаик, күренекле язучы Альберт Хәсәнов һәм шагыйрь Әхтәм Фәтхи. Егетләр, әйдәгез, без инде бер кузгалгач, бер блоклы чыгыш ясыйк. Альберт әфәнде, дәвам итегез. Балалар, Әхтәм Фәтхи, белеп калыгыз. Әсгать Габиди ага исемен әйткән бөтен Күклау җылы сүзләргә кушылып, бер юмористик шигырьне укып үтәмен дә балалар, мәктәп балалар күпкә исәп, балалар өчен язылган шигырь укыймын, зурларда тормасын дигән. Без машина йөртәбез. Машина кирәк булгач, яңасы кыйммәт булгач, әти очсыз хакына алды иске машина. Машинага ни җитә, җилләтеп кенә йөртә, утырып йөрү, ай рәхәт, әтиемә мең рәхмәт. Без машина йөртәбез, туктап калса этәбез, әни йөртә, мин төртәм, әти боргалап йөртә. Тирләп пешеп бетәбез, сабыннан йөзәбез, үзебез сабын итәбез дә, әй, әтине тетәбез. Әти йөртсәң йөрт дибез, маңгай тирне сөрт дибез, әгәр йөртә белмәсәң, төшеп үзең эт дибез. Әти машина этә, әни әтине тетә. Ни дип атам, ата машина алдың иске машина. Тау менгәндә этәбез, шыбыр тиргә төшәбез, түбән таба өчәүләшеп утырып та төшәбез. Түбән төшкән чагында мотор гөрләп кабына. Тауга менгәндә генә төчкереп тагын сүнә. Әни әтине тетә, әти машина этә, мин рульне боргалап машинаны йөртәм. Тирләп икәү этәләр, туктап маңгай сөртәләр. Мин рульдә чагында мотор гөрләп кабына. Машинага ни җитә, җилләтеп кенә йөртә, йөртә белү кирәк шул, миндәй шофер сирәк шул. Альберт Хәсәнов. Менә түгәрәктә утырган балалар барысы да башка әйткәннәр ахры. Шул хәтле сөйләп елмая елмая тыңладылар. Мин бу китапны алам, бу китапны Рәхмәт. Мин бүген сәгать 4-тә үк торып юлга чыктым, Лениногорскидан килдем, берничә машинага килдем. Чөнки авылдашыбыз Габиди белән без бик якын дуслар идек. Ул миннән әзрәк яшькә олы булса да, әле менә монда әйтеп китеп китмәделәр. Ул миңа, мин аның белән бер-ике тапкыр әдәбиятталыкка чыктым. Шунда миңа сөйләде ул, менә шул япон границасында хезмәт иткән вакытта көнчыгышта аны япон не самурае атып, аягына атып җәзалага, яралаган. Аны үлгән, үлгәнгә санаганнар, хирург ничек коткара алмаган, үлде бу Габиди дип мәетләр арасына чыгарып салганнар. Ул шунда мәетләр арасында эчкен яткан. Шуннан зиһененә килгән, төнлә уянып киттем дип, бар ягында салкын мәетләр тәрәзәдән ай күренеп тора. Шуннан Шуыша-шуыша гына шул мәетләр саклый торган җирдән чыктым дип сөйләгән иде. Шуңа күрә мин аны бик ихтирам итәм, бик яратам. Шундый хәлдә булды. Кырыс-кырыс дигән шигырен укыдыгыз бит әле. Аның кырыслыгы бик көчле иде. Аны Язучылар союзына кабул иткән вакытта ничек тә шулай кырыслыгы сизелә инде. Кабул итәбез, кабул итәбез дип кул күтәрүчеләр бар. Ачык тавыш биргәндә. Ә бит әле аннары ябык тавыш биргән кирәк. Ә мине Язучылар союзының вакытта хисап комиссиясе рәисе итеп куйдылар. Әле бит тайный голосование, яшерен тавыш бирү бар. Яшерен тавыш биргәндә бәлкем ике санлы булып куя мөмкин нәтиҗәсе. Шуңа күрә мин болай Габидне яраткачтан сайлау билетлар сала торган мине ящикны алдым да, чагыма Язучылар союзының фойесына чыктым да, болай дидем: демократия бозылган булса бозылыр, монда билетләрен салганчы миңа ачып күрсәтәсез барыгыз да. Әгәр дә аңа каршы булган булсагыз, башыгызга бер чукып алам дигән идем. Болай иттереп көтеп торам, берәү килеп сала, икәү килеп сала, өчесе килеп, анда берсе болай итеп, ама мин дә ничек сайладым болай дип, читкә китеп, яңадан матур итеп Габидине Язучылар союзына алырга дип язып китте. Шундый дуслыгыбыз да бар безнең. Аннары бер арадан бик нык үпкәләшеп тә алдык без. Бер заман минем пәлтәм югалды, Әлмәттә Язучылар союзында бик матур пәлтә киеп килгән идем. Юк та юк пәлтә, бөтен кеше килеп бетте, минем пәлтә юк. Шуннан инде хәзер милициягә шалтыраттык, аска да шалтыраттык, өскә, минем кигән пәлтә юк. Бер заман бер читкә карасам, Габиди матур гына иттереп минем пәлтәне киеп, тәмәке тартып утыра. Соң әйтәм, бу минем пәлтә бит. Ничек синең пәлтә булсын инде бу, ди. Шушы турыда мин матур иттереп бер пәлтә трагедиясенә язып чыккан идем. Аннары әле матурлап сөйләп, бераз үпкәләшеп калдык. Бу анысы дусларча иде инде. Иптәшләр, менә әле генә Габиди дустымның табигатькә кагылышлы шигырьләрен сөйләдегез. Мин үзем дә сезгә бүләк итмәкче булам. Мин үзем дә табигатьләр, кош-кортлар дөньясы, җанварлар тур хикәяләр язам. Бик күп телләрдә чыкканы бар. Шушы арада гына менә Кытайда чыккан бер китабым. Мин менә мондый принципта яшим. Без яшәгән дөньяда бер дә артык нәрсә юк. Гөберле бакага да тияргә ярамый, ул бик матур гөберле бака да, кычытканны да үтерергә ярамый, әремгә дә тияргә ярамый. Әгәр ябышма иттереп, теге әйбер ямьсез, кычыткан чага, әрем ямьсез дип кора башласак, җир шарында кешеләр генә калырбыз да, ялгызлыктан акылга акылдан шашарбыз. Без бүген үк инде җир шарында, галәмдә үзебезнең ялгызлыгыбызны сизеп, колагыбызны куеп карыйбыз, тегеннән очып килмәсләрме, дип, летающий тарелкалар булмасмы дип. Юк, тереклек җир шарында гына бар. Шулай булгач, сез яшь буын, тереклекнең бөтен формаларын, бер күзәнәкле амебаларын да, күп күзәнәкле крокодилларын да, филләрен дә сакларга тиеш. Менә мин сезгә үзем яңа гына чыккан бер матур китабымны бүләк итеп калдырам. Мин сезгә барыгызга да бәхетле булуыгызны телим. Нәкъ сезнең менә бу вакытларыгызда яшендә мин үзем дөньясына Кави Нәҗми килгән иде. Зур язучы Кави Нәҗми безнең барыбызны матур киендереп, алга чыгарып куйдылар. Шунда мин дә инде алда утырам, өченче класста укыган малай. Кави абыйны күрдем, әзрәк шадрасы бар иде, фетр итеген кигән. Мин ул вакытта мәктәпнең активисты, стена газетасының редакторы, бик җитди кыяфәт киеп, колак артында карандашым бар, кулымда блокнотым бар. Хәзер берәр малай тәртип кысса, блокнотка эләктерә генә йөри. Шунда әйттеләр инде мәктәптә, Альберт, менә син язучы булырсың, Кави абыйга бер матур шигырь сөйләдең. Тукайның бер матур шигырен сөйләдем дә, Кави абый мине баштан сыйпады. Эй, улым, молодец, дип. Кави абый, мин үзем дә шигырьләр язам әле, дидем. Алайса укы, диде. Безнең класста бер хулиган малай бар иде, Исхак исемле. Шул Исхакка багышлаган шигырен әйтте. Эй, Исхак, Исхак, хулиганлыгың бик хак. Анда-монда сикерәсең, мәктәптә бөтен тәртипне бозасың, дидем. Шушы шигырь булды инде бу. Кави абый миңа әйтте, улым, синнән язучы чыгар, диде. Ну, кайтканда Исхак миңа беренче гонорарын да бирде. Баскычта кармаклап торып, тотып тукмады. Рәхмәт сиңа. Ут кердең син минем җырыма. Бер күрүдә иркәм сине яраттым, Атлыйбыз гел бергә, ул пар канатым. Бу шигырь юлларын Әзһәр ага үзенең хатыны Тәзкирә апага юллаган. Алар бер-берсен аңлап, хөрмәт итеп яшәделәр. Тәзкирә апа олы җанлы, киң күңелле кеше. Ул бүген безнең кадерле кунагыбыз. Без дә Әзһәр аганың сезнең хөрмәткә тагы бер кызык шигырен тәкъдим итәбез. Гадәте буенча, бик мөлаем генә ханым керде дә кабинетка, бушый алмассыңмы, диде, бер генә минутка. Юк, юк, кабул итә алмыйм. Сырлап куйсагыз да, уч тутырып акча аласыз. Шулай уйлый, шулай сөйли кеше, белер-белмәс чын хәлне. Язганына туя ашарлык та, ала алмый шагыйрь Сәмәнне. Сәмән өчен түгел, халык өчен яза бит ул шагыйрь үз җырын. Җыры өчен төрмәләргә керә, дарга менә, бирә фрау җанын. Кайда күмелә ул, беркем белми, тик КГБ белә каберне. Әнә шулай адәм мәсхәрәсе бездә шагыйрьләрнең кадре. Дөрес, атып була, асып була, җыр тудырган асыл улларны. Ләкин атып булмый, асып булмый алар иҗат иткән җырларны. Хөрмәтле кунаклар, хуҗалар, рәхмәт сүз бирүегезгә. Безгә әрсезләр булса да, әйтәсе сүзне әйтмичә китеп булмас. 74 нче елдан бирле безнең Әсәр Габиди остазыбыз, яраткан шагыйребез. Без инде шуңарга әрсезләнеп булса да, менә музеена китаплар бирергә уйлаган идек. Безнең монда килгән иң беренче кунак кызыбыз Чистайдан Миләүшә Энҗе берләшмәсенең җитәкчесе Минзифа Әхмәтшина белән үзенең беренче китабын музейга бүләк итәсе килә. Алар исемендә. Күренегез. Әйе. Басып күренсәгез әйбәт булыр. Китабы әгъзалары берничә биш-алты шагыйрьнең шигыре кергән. Шушы китапны бүләк итәсе килә. Һәм монда 88 нче ел язган Әзһәр абыйның безнең шигырьләргә рецензиясе. Менә бу инде газета статьясы. Рәсемләндек. Рәхмәт, без Әзһәр абый белән горурланабыз. Әзһәр абый безнең нигез, остазыбыз. Һәм ул менә үзенең исемен калдырды һәм шул вакытта үзенең шундый укыган, укымышлы, кунакчыл гаиләсе калды. Һәм аларга без бик зур рәхмәтле. Рәхмәт сезгә. Мин исем алыштырып күрәмнәр инде, өченчесен әйтәм. Әгәр дә миңа Әсән ага яшьрәк чагында очраган булса, мин нефтьче булып китмәгән булыр идем. Ләкин шул очрашсак та үкенмим. Мин аңардан күп нәрсә алдым. Әсән агадан хөрмәт итәм. Бүген Талгат Хәбибовичның сүзе Тукай белән тиңләве бу очраклыдан түгел, ул безнең чыннан да Тукаебыз. Мин аңа горурланам. Монда Чукмарлы мәктәбендәге җитәкчеләрне мактарга ярамый. Әгәр дә Әсәт ага шундый зур эшләргә инде инде башкарган икән, аның исемен бирү ул лаек дигән сүз. Әгәр дә шулай була алса, барыбызга да бирелер иде. Монда әле Әсәт аганың үзен күтәрергә кирәк, югары. Һәм шигырен укый башлаганчы нәрсә әйтәсем килә, балалар, сезгә һәм шулай ук зур каләмдәшләремә үземнең, инде аксакалларга, Әзһәр ага чиста булыгыз, иҗатыгызда ике төрле сүз сөйләмәгез. Ул иҗат кешеләрен дә бер-берсенә бик авыр хәлгә китерә, хәтта ул трагедияләргә китерә. Әйдәгез, үрнәк алып, Әзһәр ага кебек яшәргә язсын безгә. Инде. Мин бу шигырьнең бер хәтлесен аның 73 яшенә язган идем. Бүген аны мин тутырып, төгәлләп алып килдем. Шушындый зур вакыйга уңаеннан һәм мин аны аның туганы Әзһәргә әйткән васыятем бар, тапшырам үзенә. Егерменче гасыр хәзинәсе безнең Әзһәр ага Габиди. Бөек шагыйребез булыр диеп, ул туганда беркем уйламый. Ташбаш бала үсә үҗәт булып, үз кыргаен җыеп һәм кочып. Бала уйнаучыдан балык сөзгән, ат өстендә чапкан ул очып. Туган төбәк аңа мулдан бирә, иҗат дәртен, акыл-белемен, чын ирләрчә горур булып үсә, бүлеп биреп соңгы телемен. Кичә генә балигъ булган егет корал ала илен сакларга, каләмен дә сыный ут эчендә җирдә тынычлыкны якларга. Дары исе сеңгән Габидине көтеп ала хезмәт һәм иҗат, ул аларга чиксез тугры була, иҗатында үҗәт эштә ат. Шинель салгач авыр хезмәт белән белем, иҗат бергә үрелә. Маңгай тирен сөртеп тын ала да, алга атлый тормыш үренә. Аның өчен була иң зур бәхет, туган. Тукай төсле сөя туган җирен, Такташ кебек зур иҗатка, Каһарман ул Муса Җәлил кебек, ул лаеклы данга, хөрмәткә. Бу чын кеше чын ир булып калган, Сыгылмыйча җилдә давылда. Тәүге нигез ташы, тәүге яры, Шул күк, шул су, шул ук авылда. Агилигә тиңнәр юктыр димим, Очсыз-кырыйсыз күктә ни булмас. Тик бәхәссез шунысы андый йолдыз, Атылса да, сүнмәс, ватылмас. Безгә остаз олы шәхес иде, Арабыздан аны югалттык. Галәмдәшләр, дуслар, авылдашлар, Соңгы юлга зурлап озаттык. Мәңге төшмәс күңел күңелебездән, Хәтерләрдән иртә кичләрне. Озак саклар халык хәтерендә Аннан калган якты хисләрне. Тыныч йокла, гадел, горур шагыйрь! Син яуладың иҗат түрләрен. Безнең хәтерләрдә маяк булып, Янып торыр бөркет күзләрең. Бик зур. Шушы форсаттан файдаланып, Әзһар абый, сезгә сүз бирелә. Әзһар абый. Әзһар аганың энесе, педагогия фәннәре кандидаты, доцент, физика укыту кафедрасы мөдире, Татарстанның атказанган укытучысы Константин Дмитриевс Дмитрий Ушинский медале кавалеры. Иптәшләр, мин бик нык хәзерләнеп кайткан идем, ләкин менә монда чыгышларны күреп, мин бөтенләй чыгышымны үзгәрттем. Һәм менә аны нәрсәдән башлыйсым килә. Әзһәр абый үз юлын ничек тапты икән менә шушы тормышта? Ул бит иң башлап трактористлыкка укыган кеше, Клара апа. Һәм чыга кырга. Трактор эшли. Әмма озак эшләми, ватыла. Әзһәр абый ремонтлый алмый. Һәм мәҗбүр була бер куплет шигырь язарга. Боран-боран болтым чыкмый, инде нишләргә, әллә кайтып китәргәме, әллә эшләргә? Ул шулай итеп тракторын ташлый. Һәм моны чакыралар ул вакытта райкомга, ул вакытта бригадиры бу паркның була Барый абый. Гөрбашында, Гөрбашлылармы? Гөрбашында Барый абый. Әйе, менә аның өчен абыйлар бик күп эләгә. Ул инде шуннан соң колхозда хисапчы да булып эшли, әле менә сез белмәгән күчмә театрда артист та булып эшли. Редакциядә дә һәм мәктәптә дә эшли. Шулай итеп, ул үзенең юлын колхоз кырларында түгел, редакциядә һәм мәктәптә тапты. Моны сөйләүнең ни кирәге булды соң? Моны сөйләүнең кирәге шунда, менә әле генә өлкән класс укучылары биредә чыгыш ясады. Укучылар, сез үзегезнең юлыгызны тормышта табыгыз. Сезгә уңышлар! Инде хәзер Әзһәр абыйның кайбер шигырьләрен укымакчы булам. Әзһәр абый укытучы булачак булгангадыр. Теләде, без бер-беребезгә итагать булып, буйсынып, илтифатлы булып яшик диеп. Ул менә нинди шигырь язды. Җитә бер сүз сине дәваларга, Җитә бер сүз сине иркәләргә, Җитә бер сүз сине еларга. Җитә бер сүз сине каралтырга, Җитә бер сүз сине мактарга, Җитә бер сүз сине таптарга, Җитә бер сүз сине юатырга, Җитә бер сүз сине елатырга, Җитә бер сүз сине яратырга. Һәм менә аннан соң ул ни ди икән? Шигырьнең төп кульминация моменты шул инде. Бер җылы сүз табыйк, чәчәк сузыйк, җир баласы гади кешегә. Ышанычы артыр, канатланыр, көчтән булыр, кылыр эшенә. Җылы сүзгә нигә без саран, болай да бит кыргый бу заман. Әзһәр абыйның тормышы бик авыр булды, аны сез беләсез. Һәм менә шуңа күрәдер ул бик ачык тагын шуны язды, Эй, язмыш талкыды мине, талкыды ничек кенә, Барам инде юлларны көч-хәлгә кичеп кенә. Көч-хәлгә кичеп килсәм дә, әй, йөрәк әле һаман Ашкына ярсу атлардай озын юлларга таба. Юлларда минем яшьлегем, юлларда минем картлык. Тынгысыз чара картлыкның дәвамы булсын чараклык. Шуны җырларыма салып, эх, бер җырлыйсы килә, ашкынулы заман белән бергә атлыйсы килә. Әнә шул авыр заманда да аның яшисе килде. Монда инде Крыловның «Как бывает жить не тошно, а умирать еще тошнее» дигән сүзләренең дөреслеге килеп баса түгелме соң? Һәм ул хезмәт итте, үзенең бөтен киләчәген шушы хезмәтеннән тапты. Мин җиремнең мәңге тынмас улы, таулар арты мине тау көтә. Тәүгесенә менсәм, алдагысы биеклеге белән җилкетә. Инде соңгысына мендем дисәм, килеп чыга тагын яңасы. Мең мәшәкать, мең кыенлык белән барасы да әле барасы. Бәхет бит ул җылы өйдә түгел, чыккач та ул ишек катыннан. Көчең булса, омтыл егет биек. Кулың болгый таулар артыннан. Тауга менәм, уйсулыкка төшәм. Аргысына менәм, талчыгам, талчыксам да, таулар артындагы бәхетемә таба ашыгам. Шушылай дип язган иде. Мин аның кайтыр алдыннан бик күп укыдым шигырьләрен, ләкин Чукмарлы турында бер генә шигырен тапмадым. Һәм юлга чыгарга ун минут кала таптым мин ул юлны. Ә менә ул ничек. Кире бакмас һич тә чукмарлыбыз, дуска сердәш, дошманнарга чукмарлы без. Менә бу сүз безнең авылга исеменә исеменә туры килгән. Инде әгәр дә мин шушы чыгышымнан файдаланып, биредә утырган Яскар абыйга бер сүз дә әйтмәсәм, мин иң оятсыз кеше булыр идем. Беләсезме сез, әгәр дә мин Ситдиков абыйга багышлап бер җылы сүз әйтмәсәм, иң оятсыз кеше булыр идем. Һәм Яскар абый шуны хәтерлим мин. Без бит ыштансыз үстек, хәтерлисездер, ач үстек. Бер вакыт без колхоз кырларыннан борчак ашарга барган идек. Сез чыктыгыз да безне куасыз, безнең бит аяклар кече, сезнеке озын. Эй, барабыз, тоттырмыйбыз дип, бөтенесен тоттыгыз. Мине тота алмадыгыз. Ләкин минем дә көч озакка бармады шул. Тоттыгыз. Ул мине менә йомычкадай күтәрде дә, 5 кило борчак ашагансың, диде. Мин аптырап, каян килеп ул аның өчен икән? Минем менә шушы көнгә кадәр физик буларак бу башыма сыймый. Ул аны кинаяләп әйткән икән. Ә менә без Ситдиков абый белән Ләкедә оныттык. Ләкедә ватлык әйтәм. Һәм иң якын дуслар идек. Ә менә монда чыккан күчкәч Ситдиков абый безнең абый белән иң якыны булды. Һәм мин менә шушындый эшләребез булганда горурланам һәм барлык мәктәп коллективына минем рәхмәтем зур. Без моннан бер атна, атна ярым тирәсе булган идек Чаллыда. Ләкин Клара апа, минем сезнең күз алдыгызда ялагайланып әйтүем түгел, Дамир ага шаһит, мин һәрвакыт чыгышымны сездән башлыйм. Кларалы һәм Дамирлы, Зөһрәле һәм Илһамлы Татарстан җирләрендә сиңа тиң җиңнәр бармы дип, мин Сарман турында әйткән идем. Инде менә шул сүземне хәзер менә шушы яшь укучыларыбызга әйтәсем бар. Мин бик күп мәктәпләрдә булдым, бик күп районнарда булдым, укучыларның бик күп чыгышларын тыңладым. Ләкин менә сезнең кебек матур оештыручыларны күрмәдем. Инде хәзер шуны әйтәм, сезгә тиң укучылар бармы дип мөрәҗәгать итәсем килә. Рәхмәт. җыясым бар, Ак күмәч итеп пешереп табынга куясым бар. Дусларымны шул табынга әле бер җыясым бар, Мин киткәч хәтерләр өчен бер җыр да җырласым бар. Ул җырны минем дусларым отып алсыннар иде, Бергә килгәч шул җыр белән искә алсыннар иде. 70 соңгы чик түгел ул, бар әле, 80, йөзе. Өметемне сүрелдермим, җырларымнан бүлендермим, Килсен гомерем көзе. Көзләр булса да кыраулы, алтын аның кочагы. Сүнмәсен әле, сүнмәсен, янсын гомер учагы. Әз генә булса да сөйләмичә булмас. Әсәр абый белән без бер коллективта бергә эшләдек. Шуңа күрә инде аның турында әзрәк истәлекләр белән уртаклашмыйча булмас. Әсәр абый балаларны ярата иде. Шуңа күрә укытучы. Әсәр абый туган телне ярата иде. Аның хәтта менә шушындый сүзе дә бар. Тукта әле, ничә әле без татар телендә әйтмибез трактор дигән сүз. Трактор түгел бит, ул тарткыч булырга тиеш. Тарткыч дип әйтик әле без дип, менә шушындый сүзләрне әйтә иде. Ул чын татар җанлы, чын татар милләтен ярата торган шагыйрь иде. Безнең Әсәр абый инде мәктәптән киткәннән соң да дип әйтик, без Әсәр абыйны һәрвакыт үзебез янына кунакка чакыра идек, үзебез дә аның янына бара идек, аның янына киңәш сорап та бара идек, аның янына нинди дә булса сценарийлар язып бирегез әле дип тә бара идек. Ул безнең гозерләрне һәрвакыт үти иде. Ә менә инде бер генә шигырь бәйрәме дә безнең мәктәптә Әсәр абыйсыз үтми иде. Әсәр абый безнең җанга килер иде, укучыларның язган шигырьләрен карар иде, тыңлар иде, киңәшләрен бирер иде. Һәм инде әлбәттә, әгәр дә шигырь язган укучыны күрә икән, шигырь каләм тирбәткән баланы күрә икән, Әсәр абыебызның күзендә очкыннар уйный иде инде. Аларны бигрәк тә ярата иде. Аннан соң язучы буларак кына түгел, Әсәр абыебыз фронтовик буларак та класс сәгатьләренә дә, тәрбия сәгатьләренә дә, менә үзе белгән истәлекләр белән уртаклашу өчен дә мәктәпкә һәрвакыт чакырдык һәм һәрвакыт аның белән булдык. Хәтта Әсәр абый соңгы сулышын алганда да без инде менә бер төркем укытучылар аның янында булдык. Иң соңгы без барганда да Тәзкирә апа, мескен Тәзкирә апаны хәзер дә кызганып куям. Әсәр, ишетәсеңме? Менә синең җаныңа коллегаларың килгән инде. Кая инде Әсәр абый да безнең кайда булмаган иде. Әсәр абый инде соңгы сулышларын алган ул вакытта. Менә шундый иртәрәк китте мәрхүм Әсәр абый. Әле хәзер булса да менә шулай итеп шатланып, әле ул безгә һаман да остаз буларак үзенең киңәшләрен биреп хәзер дә яшәр иде. Менә шушының татар җанлы, татар кешесе чып-чын татар милләтен хөрмәт итү тагы минем шуны да әйтәсем килә инде менә безнең мәктәптә ике дистәдән артык чып-чын татар теле белгечләре әзерләнеп чыкты. Университетта да укыдылар, институтта да укыдылар укучыларыбыз. Һәм монда менә безнең остазыбыз Әсәр абыйның хезмәт җимеше зур булды дип әйтәсем килә. Менә шушындый өлешкә инде. Аннан һәрбер мәктәп, һәрбер авылда бит инде үзенең күренекле шәхесләре була. Алар тарих битләренә кереп калалар, тарихка кереп калалар. Һәм менә безнең Әсәр абыебыз да шундый кеше булып безнең мәктәп тарихына, авыл тарихына кереп калды. Менә бүген бездә шушындый зур тантана булган икән, безнең мәктәпкә димәк Әсәр Габиди исеме бирелгән икән, без инде моның белән бик нык шатланабыз, бик нык горурланабыз. Димәк, безнең хәзер мәктәп адресын язганда Чукмарлы урта гомум белем бирү мәктәбе дип кенә түгел, без инде горурланып Әсәр Габиди исемендәге урта гомум белем бирү мәктәбе дип тә язачакбыз. Ләкин бу безгә тагын да зур нәрсәләр җаваплылык ие өсти. Без инде укучылар буларак тырышып укырга, өлкәннәр буларак тырышып эшләргә сүз бирәбез. Менә Әсәр абыйның шундый мин китте дип мәңгелеккә онытмагыз, каберемә эзегезне суытмагыз дигән сүзләренә өстәп тагын болай дип Җәлилнең шундый матур сүзләре бар бит. Нәрсә дигән? Эш күрсәткән ирне ил онытмас, әйе, каберенә эзне суытмас. Менә шуның шикелле инде без менә шушы тантанада укытучылар коллективы чыннан да Әсәр Габиди исеменә лаек булырбыз мәктәбебез белән. Тырышып эшләрбез һәм яшәрбез дип сезне ышандырып каласы килә. Балаларыбыз күңелендә синең йөзең. Без синең хезмәтләреңне барлыйбыз, укыйбыз, өйрәнәбез. Мәктәбебездә сиңа багышлап музей булдырдык. Без синең белән горурлык хисләре кичерәбез. Безнең авылдан да Әсәр ага, без сине тыңладык. Шигыреңдә үзең әйтеп калдырганча, рәсемеңне кара белән читләмәдек. Һәм безнең мәктәптә куелган мемориаль тактада синең рухың, синең йөзең. Син бөтен барлыгыңны, бөтен күңелеңне шигырьләреңә салдың. Һәм үзең дә шигырьләрең кебек үк гади, моңлы, кайнар булып калдың. Безнең тантанабыз азагына җитте. Безнең менә бирелмәгән сүзләребез бар инде. Менә аның 75 еллыгында сүз алган иде олы малае. Менә Фәгүсында инде икенче малае Мансур сорый, сүзне бирик инде. Без әтиләр белән очрашуларда гына вакытта Клара апа әллә үзе дә әйтә микән дип уйлыйдыр иде. Кайсы Маннур, кайсы Мансур дип һәрвакыт әйтәдер иде. Клара апа хәзер әйтә, мин монысы Маннур була инде. Аннан соң 67 нче елны шушы чыкмаган мәктәп бетердек. Бетердек инде. Ул бу мәктәп түгел, агач мәктәп бар иде безнең. Шул вакытта мәктәптә китәр алдыннан әти, аннан соң Тучин апа әле монда, аннан соң Мулла Нурай бар иде вакыт. Безне алып чыгалар иде шушы мәктәпнең нигезен казырга. Ул вакытта трактор казына көрәк белән казыдык. Казыдык. Аннан соң берсендә Иваннар бар, ниләр бар инде. Мулла Нур абый мәктәпнең ни күрсәтәдер иде. Сызымнарын, сызымнарын күрсәтәдер иде. Аннан соң безгә аңлатадыр иде. Менә монда спортзал була, монда шундый класслар була ди инде. Аннан соң сызым дәресендә берсендә тактага кергәндә ул булган хәл түгел. Мулла Нур абый әйтә, ул сызымнан укыта ди безне. Укучылар сызасызмы, сызасызмы тактага сызарга ди. Иван Микратов, Хәлил Хәйруллин, ана Зөфәр мәрхүм, ни, Гайнетдинов. Гайнетдинов, димә. Сызабыз абый, сызабыз диде дә, Мулла Нур абый нишләп тора? Сызым сыза тактада. Ә, алар чыгып киттеләр. Алар артыннан ияреп мин дә чыгып киттем. Ну, Мулла Нур абый, бер өч көн үткәч, барып күрсәтте, сыздырды. Алып, дәрестән соң алып барып, тагын нигезләрен казытты. Аннан соң бу монда чыгып сөйләвемнең, басып торуымның бер ни бар. Роберт Гәрәевич монда менә исән. Элек бу спортзалның идәне таштан, нидән иде, бетоннан иде. Без монда уйныйдык, волейболлар ниләр иде. Менә бу идәнне мәрхүм әти Зөфәр абый вакытында мәрхүм әтиебез әйтте. Шуңа күрә мин горурланып, әти җәйгән идән өстендә горурланып басып торалар. Аннан соң тагын әтинең бер-ике шигырен укып китәрмен дигән идем. Озак булмас монысы. Аннан соң әтинең энесен әйттем дә, мин әйтәм, елап картайды бит Әзмәр абый, күзлек кия башладым әле, дидем, бер җавап бирде. Сорап килсәләр киясең инде, иртәрәк киясең инде күзлекне. Шуңа күзлек киеп ничек булмый. Дәрес бирәм, бар дөньяңны онытып, бөтен класс тыңлый йотлыгып, үзем уйлыйм, сүзем керсен иде, бала йөрәгенә ныгылып. Бала күңеле, үтерәсе чирәм. Ничәсәң дә аны монда үсәчәк, нинди авыр булыр, гөл урынына үсеп чыкса, чыкса дигәндә. Тырышканда әле йолкып була, бутап була торган чүп-чарны. Ләкин бала күңеленә үткән чүпне бик-бик кыен була бутавы. Дәрес бирәм, бар дөньяңны онытып, бөтен класс тыңлый йотлыгып, сүз орлыгын бала күңелендә шытып чыкса, гүя бер булыр. Тагын берсендә шундый ни булды. Иптәш, иптәшләр дә сорый, сорый инде, ничек яшисез дип. Шундый вакытта бер көнне Тәлгать Хәлилович белән сөйләшеп утырдык. Ул да ничек яшисез соң әле ди. Әйтәм, әйбәт яшибез, Тәлгать иптәш. Менә соң мин әтинең бер шигырен үзгәртеп, әзрәк укыйм инде. Мин әтине күрдем төшемдә, үзе 80 нән ашкан, үзе яшь. Авыр түгелме ди заманасы, ничек яшисез ди милләттәш. Нарасыйлар ничек, укыйлармы, беләләрме туган телләрен? Берсе белән берсе татулармы, бүлешәләрме эч серләрен? Өсте бөтен, тамаклары тукмы, канәгатьме алар тормыштан? Әллә кибетләрдә азык-төлек таланганмы, калдымы тоташтан? алар булмый калмас ул, әлбәттә. Ләкин алар начарга кәсеп булып кереп китмәсеннәр гадәткә. Шуны әйтәсем килә, без әтигә, әнигә беркайчан кул күтәрмәдек. Әтигә, әнигә кул күтәргән кешеләр беркайчан бәхетле булмаслар. Шуңа күрә, менә монда уйларга бөтенебезгә туры килә, туры килә. Менә шуны әйтәсем килә минем. Һәм соңгысын гына әйтәм, кешеләр күп булгач, Бала-чага беләсеңме? Менә соңгысын әйтәм. Менә әти ничек язган. Олыгайгач, әтилекләр бу безнеке дә хәзер шулай ничек инде ул. Олыгайгач күңел нечкәрә дә, сагынасың икән узганны, көнгә ун мәртәбә урап кайтам мәктәп янындагы урамны. О, галстук таккан малай чагым, калгандыр да мәктәп куенында, көлә-көлә аның капкасыннан килеп чыгар төсле тоела. Әллә минем теләгәнне белми, әллә минем белән шаяра, әллә шуңа өйгә кайтмый йөри, мәктәп белән ике арада. Шаяруны кичерергә була, кем шаярмый малай чакта, шук чакта. Тота алсам чәчләреннән сыйпап, кысып калыр идем кочакта. Булды, рәхмәт. Күзәтеп утыру арабызда бик рәхәт булды, кат-кат рәхмәт. Күпкә дә киткәндер, ләкин бүгенге очрашу, бүгенге кичә ул балалар өчен генә түгел, өлкәннәр өчен дә, килгән кунаклар өчен дә шактый зур дәрес, шактый сабак булды дип өметләнәбез. Һәм шул өлкәдә бер-ике сүз, логика бик сакланмас, үзегез сөйләрбез. Вакыт икәү генә үтеп торачак. Мин Әсгар абыйны ул исән вакытта ун ел чамасы гына белеп калдым. Әлбәттә, утырып хәл-әхвәлләрне сорашырга вакыт юк. Эш кешеләре ул да, мин дә чабабыз. Һәм менә бүген генә белдем Әсгар абыйның Япон сугышында яраланган икәнен. Һәм менә сезгә беренче дәрес. Советлар Союзы Япониягә каршы сугышны 9 августта башлаган. Һәм 14 августта, биш көннән соң, Квантун армиясен Маньчжуридагы инде тар-мар иткәннәр. Япониянең премьер-министры Судзуки япон гаскәрләренә сугышны туктатырга, корал ташларга, совет армиясенә каршы бүтән атмаска дип приказ биргән. Ләкин безнекеләрнең тәгам зур җир кирәк. Унсигезенче августның төнге сәгать икесендә Советлар Союзы яңадан сугыш ачкан. Курил утрауларын яулап алганнар. Шундагы Шомшу дигән утравны яулаганда минем бер абзый сугышта үлгән. Киңлеге 13, озынлыгы 20 километрлы таш, ком таштан торган җирне яулап алыр өчен 2600 кеше, совет кешесе үлгән. Әлбәттә, генераллар герой исемен алганнар бик күп кешеләр. Һәм Көньяк Сахалинны алыр өчен шулай ук ун меңләгән кеше үлгән. Шулай итеп, Россия яңа җирләр сайлап, яулап алган. Һәм инде икенче сентябрь көнне генә Япония императоры инде, ниһаять, инде болар туктармы, юкмы дип, капитуляция актына кул куйган. Шулай гына сугыш туктаган. Әле Япония императоры инде шулай кул күтәреп чыкмаса, әле бәлки Япониянең дә берәр утравын алган булырлар иде. Уйлавымча, Әсгар абый менә шушы сугышларның берсендә яралангандыр. Гадел булмаган сугышларның берсендә Япониядән Курил утрауларын тартып алганда яралангандыр дип уйлыйм. Белми дим. Беренчесе бер дәрес. Икенчесе, бүгенге кичәнең оештырылуында, әлбәттә, мин сизәм, аның балаларының да, авылдашларының да өлеше зур. Балалар турында хатын Нәтәскә апа, Мортазаның тормыш иптәше Әсрәвен. Шулар турында сүз чыккач, икенче сабак. Безнең бик зур классигыбыз, бик тә зур классигыбыз, Сталин исән вакытта үзенең малаена Тацик дип исем кушкан. Сталин үлгәч, ул тансыкка әверелде. Ул малай паспорт алыштырды. Шулай итеп, заманга яраклашкан бик бөек язучыларыбыз да бар. Аллага шөкер, Әсәр абый андый икейөзле булмаган. Кеше булып яшәгән. Малайларына да алай бүген көчеккә куша торган, иртәгә тәйгә куша торган исем кушмаган, саф татар исемнәрен кушкан, үзенең каләмдәшләренең исемен кушкан. Безнең шагыйрьләр гаиләләрендә шактый булды. Ул секретларны да ачып, ирен төрмәгә утырткан хатыннар да бик күп булды. Ире өстеннән йөреп, ир алыштырган хатыннар да бик күп булды. Хәтта шуңа барып җитте, бер язучының малае атасына пычак та карады. Аллага шөкер, Әсхәт абый хатынын да, балаларын да дөрес тәрбияли белгән. Саба. Балалар арасында яшибез. Дөресен сөйләп. Менә Әсхәт абыйның туганы җитте бүген. Сарманга җиткән җир юк, Илһамлы тәпәдән чыгып җибәрәсе килгән, ялгызны тыйдым. Бер Актаныш бит әле. Тәрбия Абзалованы белгән. Ләкин, оказывается, юк икән, оят икән миңа Актаныш белән горурланырга. Чөнки менә колагы утыра. Безнең Әлмәттә бүген халык шагыйре, бик тә бөек язучыбыз, бөек шагыйребез Гамил Абзал яши. Гамил Абзаловга 12 яшь вакытта аларның гаиләләрен авылдан раскулачить итеп алып чыгып киткәннәр. Һәм Гамил абыйның шундый мәктәп Әсәр абый дип алмашлар үстерсен иде, бу җир игелекле булсын иде. Әсәр абый сибеп калдырган орлыклар мул, уңышлы шытым бирсен иде. Сезгә рәхмәт. Мәйдан гына. Менә без бит инде сарманлылар, мөслимләр, актанышлар, чаллылар, казанлылар дип сөйләшәбез. Алай фамилия дип алай дип сөйләшергә ярамый. Сарманнар, мөслимләр, чаллылар, казаннар. Сезне инде чукмарлар дип сөйләргә кирәк, кадерле чукмарлар. Менә бик матур кичә. Чыннан да әдәбият тарихы өчен дә, безнең Татарстанның тарихы өчен дә бик истәлекле вакыйга. Зур язучыбыз, мәктәп классикасына кергән язучыбызның исемен үзе яшәгән, үзе туып үскән авылда шундый исем бирелү, бу инде гадәти вакыйга түгел. Һәм инде менә монда утырган укучылар яңадан үзләре гомер азыкларына хәтле без чукмар булып калганда бу мәктәпкә Әсгар Габиди исеме биргәннәр иде дип горурланып сөйләп йөрерләр. Без инде Әсгар абыйның каләмдәшләре дип әйтик. Нәрсә белән Әсгар абыйга хәер-хаклы булып яши алабыз? Аның беренче инде иҗатын пропагандалау. Мин инде Әсгар абыйның үзе исән чагында шигырьләрен редакцияләп, журналларда бастырган кеше. Безнең Чаллы шәһәрендә менә Татарстан язучылар берлеге, Чаллы язучылар оешмасы белән бергә оештырган профессионал Майдан дигән журнал бар. Без килгән саен монда бу журналны музейда калдырабыз. Һәм анда килгән саен инде Әсгар абый иҗатына, аның гомеренә, тормышына багышланган нинди дә булса бер сәхифә була. Менә бу журналда безнең инде октябрь аенда чыккан журналда инде Әсгар абыйның мәктәбендә музей ачылу, аның каберен искә алу, үзен искә алу кичәсенә багышланган сәхифә бар. Менә мин әйтәм инде, алга таба аның иҗатын тагы да ныклап пропагандалау өчен безнең Рафис әфәнде яхшылап эшләр дип уйлыйм мин. Без инде аңа шундый ук задание бирик. Бик яхшы бер аның иҗатына багышланган журналның блог урнаштырыйк. Безнең журналга үтеп керү бик җиңел түгел, чиста профессионал журнал. Ә инде Әсгар абый кебек шагыйрьләребез инде анда урын алырга лаек дип саныйм. Сезгә уңышлар, сәламәтлек, бәхет телим. Егет булгач, егет булып янып яшәргә кирәк. Кабинетының 2003 ел 18 февраль карары нигезендә Сарман районының Чукмарлы урта мәктәбенә фронтовик табиб Әсәр Габиди исеме бирелде. Әсәр Сәмигулла улы Габидуллин. Шагыйрь Әсәр Габидигә мәдхия Батыр булу әтисеннән калган мирас, туып үскән авылы Чукмарлы, күп батырлар чыкты бу авылдан, кемнәр тагын аннан чыкмады. Батыр идең, курку белмәс булдың, япон сугышы да калмады. Имән баганадай ир егетне сугыш кына сыга алмады. Матур идең, озын таза гәүдә, очкын иде уйчан күзләр дә, гаделлеккә өндәү, тугры булу, чагылалар иде сүзләрдә. Галим идең, иҗат диңгезендә, галим булдың гыйлем күгендә. Күпләп киткән иҗат җыйнап бетергесез бүген дә. Галим идең, күп акыллар бирдең, күп буыннар сине сөйлиләр. Чыбыркыдай үргән сүзләреңе ноталарга салып көйлиләр. Башка инде хәзер заманалар, күп нәрсәләр төптән үзгәрде. Шундый көчле иҗат кешеләре татар телен алга этәрде. Эшкә инде синең хыялларың, озак йөздең син иҗат күгендә. Авыл халкы сине һич онытмас, мәңге яшә безнең күңелдә.